Тапшыруыбызны бүген Иске Уренбаш авылыннан килгән котлау сәламе башлап җибәрер. 30 ел элек безне барчабызны да бәхетле итеп, якты дөньяга татлы балабыз, сөекле киленебез, яраткан хатыным, кадерле әниебез Валиуллова Альбина Ильдаровна аваз салды. Дип яза башлаганнар, әлеге хатны газиз әниегез Зифа, Саша, энегез Айдар, кайнанагыз Зильфия, кайнатагыз Фагил, тормыш иптәшегез Фаил, балаларыгыз Милана, Ясмина һәм Эмилия. Субханалла, нурлы йөзле, тулы айдай ягымлы карашлы балабызга, якты дөньяга килгәч исем озак эзләргә туры килмәде. Ныклап икебезгә дә ошаган балакай Альбина дигән исемен җисеменә туры китереп алды. Бар якыннарга да курчак, безгә җан бәгырне өзгән сабый булды. Үзеннән соң туган энесе өчен бик кадерле яраткан апасы да өстәвенә. Аның үсеп җиткәнен дә без сизмәдек дияргә кирәк, чөнки ул бер генә дә үскәндә безгә авырлык китермәде. Әти-әнисенең тырышлык куеп, авырлык белән килгән малының кадерен дә белеп, ул укыганда да, һөнәри белем алганда да артык иркәләнеп нидер таптырмады. Киресенчә, безгә күрсәтмәскә тырышып, һаман безнең өчен кайгыртып яшәде. Балакайыбыз, күзләр тимәсен иде үзеңә бер үк. 30 яшеңдә син тиешле үрләреңне яулый алдың. Бүген янәшәңдә булып, сине аеруча җылы кышып алып рәхмәт әйтәсебез килә. Бу дөньяга туганың, миңа әни исемен йөртергә мөмкинлеген биргәнең, шундый олы җанлы, михербанлы булганың өчен Аллаһ Тәгалә бар эшеңдә дә җиңеллеген бирсен иде. Без беләбез, син кеше хәтере саклый торган, күңелләрне рәнҗетеп сүз әйтми торган балабыз. Ләкин сыралуыбыз бер генә, үзеңне сакларга тырыш. Бу якты дөньядан ям, тәм табып яшә, тормышың шулай алыга да чәчәк атсын. Гаиләбезгә килен булып төшкән үз кызыбыздай кадерле булган киленебез, яраткан тормыш иптәшем. Бүген без дә сине матур юбилеең белән котларга чыгабыз. Синдәй ягымлы, бала бәгырле, кардәш җанлы кешеләр бик аздыр. 3 кызың, 3 чәчкәңә ягымлы әнкәй булып яшәп киләсең. Өебездә пөхтәлек, җаннарыбызда бәхет булдырасың. Без сине барыбыз да яратып, бар игелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Балакайым, күз нурыбыз, алтыныбыз безнеке. Гомерегез тыныч үтсен, зинһар иде сезнеке. Әти-әни туган өйдә ачык гөл капкалары, сине көтәбез без анда сагынышып һәр таңнары. Яраткан киленебезгә күзләр генә тимәсен, гаиләсенең күгенә бәла-хаза килмәсен. Яратып һәм яратылып озак кына яшәсен, яшьлегенең бәйрәмендә яшеннәрдәй яшнәсен. Котлы булсын юбилеең, бәхетең ташып торсын, матур туган көн хөрмәтенә бүген табын кырылсын. Кадерле Альбина, якыннарыгызның изге теләкләре өчен гашсын, бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнары җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Тагын бер елым үтте дип, ашыкма уфтанырга, мизгелләрнең кадерен белеп, кирәк яшәп калырга. Котлы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын,
бик бәхетле. Гөрләп бара эшләрең, яныңда янәшәңдә яраткан кешеләрең. Котылы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котылы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын. Бөтен җиһан кушылсын.